Тел галиме һәм күрнекле җәмәгать эшлеклесе профессор Фуат Галимуллинга 80 яшь тулы уңаеннан Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында халыкара фәнни гамәли конференция оештырылды. Тулырак хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов репортажында. Галимуллинның 80 яшьлек юбилей уңаеннан үткәрелде. Галимуллин Фуат Галимулла улы филология фәннәре докторы, КФУ профессоры, танылган әдәбият белгече, Татарстанның һәм Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре, әдәбият фәне, әдәби тәнкыйть өлкәләрендә күп санлы хезмәтләр, уку йортлары өчен татар әдәбиятыннан дәреслекләр, уку әсбаплары, шигырьләр китабы авторы буларак танылу алган галим, әдип. Әлбәттә, хезмәт юлында Фуат Галимулла улы күп төрле бүләк дәрәҗәләргә ия булды. Аны халкыбыз таный, белә, хөрмәт итә. 80 яшь тулу уңаеннан халыкара фәнни гамәли конференциясе ачылышында галимгә тагын да төрледән-төрле мактау билгеләре тапшырылды. Берничә күкрәк билгесе арасында мактаулы остаз билгесе дә бар иде. Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин әлеге күкрәк билгесенең яңа гына чыгуы һәм беренчеләрдән булып Фуат Галимуллинга тапшырылуын әйтте. Фуат Галимулловичка карата бернинди башка төрле мөнәсәбәт була алмый. Бары тик яхшы мөнәсәбәт. Чөнки ул безнең өчен, безнең барыбыз өчен дә, укытучылар өчен дә, җитәкчеләр өчен дә, һәм халкыбыз өчен дә иң күренекле, иң хөрмәткә лаек булган язучы да, ул җәмәгать эшлеклесе, дәүләт эшлеклесе дә, ул безнең укытучыбыз да, остазыбыз да. Менә шуңа күрә Фуат Галимулловичның бүгенге юбилей белән котлап, без аңа бары тик исәнлек, саулык телибез. Чөнки гомер буе менә шулай милләткә хезмәт итеп, дәреслекләр язып, ничә буынны үзенең дәреслекләр аша, үзенең җылы матур сүзләре, үзенең әһәңе аша, үзенең көе аша дип әйтим инде, телнең матурлыгын, аның ассызыклап ачып бергән шәхес, ул безнең милләтебезгә хезмәт итте һәм алга таба да хезмәт итәчәгебезгә безнең иманыбыз камил. Ана телебезнең иң камил, иң матур, иң зыялы яңгырашы сезнең сөйләмдә шикелле диелгән иде конференция ачылышында укылган Минтимер Шәймиев хатында. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге Фуат Галимуллинга Россия хезмәт даны, бөтен Россия геройлар, дәүләт бүләкләре кавалерлары һәм дәүләт премиялары лауреатлары иҗтимагый оешмасының хезмәт даны Трудовая доблесть мактау билгесен тапшырды. Ул бөтен җирдә дә, һәр эшендә дә тырышып, намуслы, бөтен үзенең сәләтен, вакытын биреп, бөтен омтылышларын биреп эшли. Менә ул безне шуңар өйрәтте. Ул безнең белән көн сайын тәрбия сүзләре әйтергә җитешмәгәндер дә. Менә үзенең тәртиплелеге белән тәрбияләп, үзенең үрнәге белән һәм инде үзенең шул хәтле әдәбиятны яратуын, сәнгатьне яратуы белән ничектер үзеннән үзе мин шушы ысулга кирип киткәнемне үзем дә белмичә калдым дип әйтергә була. Бүгенге халыкара конференция әлбәттә зур әзерлек процессын таләп итә торган һәм бик күп чит төбәкләр белән эшләп оештырган конференцияләребезнең тагын берсе. Бүгенге көндә шушы конференциягә катнашучыларның саны 100-гә якын. Конференциябезнең тагын бер хәзерге заманча булуының тагы бер билгесе, ул менә бүген безнең университетыбызның аудиториясында бара һәм шулай ук аерым бер системада тоташып онлайн катнашу мөмкинлеге дә бар. Менә бу конференциядә бүгенге көндә инде 600-гә якын кеше шушы системада утыра. Алар нигездә татар әдәбиятын, менә шушы төрки халыклар әдәбияты бәйләнешендә яисә Идел буе әдәбиятлары багланышында өйрәнү мәсьәләләрен күтәрәләр. Һәм менә бу конференциябыз безнең нәкъ шушы әдәбият белеме өйрәнү, әдәбият белеменең аерым замана өчен актуаль булган мәсьәләләрен өйрәнүгә юнәлдерелгән. Минем эшчәнлегемә игътибарның шундый зур булуы үзе бер бәхет. Эшләгән вакытта исәпкә алмыйсың бит инде. Кемнәрдер нәрсәдер сиңа уңай фикерләр әйтерләр,
теге бу дип әйтеп махсус докладлар багышларлар дип эшлисең дә эшлисең. Менә шуның нәтиҗәсен күрү әйбәт. Димәк, алар минем китаплар, мәкаләләр кемнәргәдер барып җиткән, аларның фикерен кузгаткан, теләктәшләр тапкан һәм инде алар шушы җайга туры китереп үзләренең фикерләрен белдерергә дип килгәннәр. Шуңа күрә мин инде бик бәхетле. Фуат Галимулла улы Галимуллин инде шактый гына олы булуына да карамастан иҗади, гыйльми, иҗтимагый тормыштан читләшми, үзе сызган юлдан һаман бара да бара. Алдагы елларны да исән-сау, сәламәт акыл, зиһен, иҗади уңышлар белән каршыларга язсын.